Мошенниклар кешеләрне алдап, акча үзләштерү өчен нинди генә адымнарга бармый. Узган атнада без Казанда яшәүче бер пенсионер ханым турында видеоязма күрсәткән идек. Тәрәзә урнаштыру буенча ялган ремонт бригадасы аны акчасыз калдыра. Һәм менә тагын яңа корбан. Өлкәннәрне алдау схемасының ничек эшләве турында алдагы репортажда. Бу пенсионер тәрәзәне ачмый диярлек, балконга да сирәк чыга. Тәрәзәсе ватылудан курка. Ялган ремонтчылар белән 100% очрашкан. За 23 года мне стерлось это. И вот пришло. Соңгы 2-3 ел эчендә миңа осталарны берничә кат чакырырга туры килде. Руфат исемлесе килде. Тәрәзә рамнары алыштырырга тәкъдим итте. Чөнки көчле басым астында тәрәзәнең ватылу куркынычы бар диде. Мошенник пенсионердан 30 000 сум акча алып, аңа чек калдыра. Рамнарның тиздән китереләчәген әйтә. Шуннан соң ялган экспертлар пенсионерга тагын берничә кат киләләр. Тәрәзә конструкциясендә яраклар табалар, рамнарны ныгытырга вәгъдә бирәләр. Шулай итеп, алдый торгач пенсионер хатынның 300 000 сум акчасын үзләштерәләр. Мондый тузакка йөзләгән пенсионер эләккән. Телефоннан ватык тәрәзәләрне күрсәтеп, тизрәк ремонтларга кирәк дип ышандыралар. Людмила Осипова да мошенникларга 300 000 сумнан артык акча биргән. Бу хакта без узган атнада сөйләгән идек. Мошенниклар үзләрен Экофенсер фирмасыннан дип ышандырганнар. Офисы шәһәр үзәгендә урнашкан. Хәзер ул юкка чыккан. Интернет фирманың мошенниклык эшчәнлеге турында бөтен Россия буенча кисәтүләр белән тула. Лариса Гелевера һәм Людмила Осипова полициягә гариза биргәннәр. Мондый ялган экспертларга алданмас өчен пенсионерларга икеләтә уяу булырга киңәш итәр идек. Ания Габадуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.